Буа районы Төбән Наратбаш авыл жерлегенә караган Бикмурас авылының көньяк бистәсендә асфальт юллар салына. Ул авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы нигезендә финанслана. 2 ай элек башланган эшләр инде төгәлләнү этабында. Разанна Шарафетдинова әлеге юлдан шәһәргә укырга йөри. Тигез һәм такыр юлдан йөрергә күпкә уңайлы һәм тиз юл. Теге елны бу юллар анда яхшы түгел иде. Хәзер бик уңайлы йөрергә бик рәхәт. Тизрәк кайтып җитәсең. Теге елны ташлар иде. Җиңелрәк үгә кайтырга. Юллар бик яхшы. Биредә юллар салу 2 ай элек башланган. Эшләрне Волга-Дорстрой оешмасы башкара. Финанслау авыл территорияләрен комплекслы үстерү программасы нигезендә. Быел Минсельхозаша 45 миллион акча берилде. Шунарга инде юл төзү эшләре башкарыла. Ал шул суммага Бикмуразга чыга торган Кайныккул елгасы, Каилка елгасы аша инде көпер салынды һәм 2,5 километр асфальт жол салынды. Яңа салынган юллар хисабына 2 авылда яшәүчеләргә Миләшкәй балалар бакчасына йөрү юлы ачылган. Бу юлдан автобуста йөри алачак. Киләчәктә тагын бер күпер салу планы бар. Без инде киләсе елга да өметләнәбез, безгә бу поселкка акча бирерләр дип. Әгәр инде акча бирелгән чиракта безнең спорт зал янынан Бикмураз авылына тагын бер көпер салыначак. И юлларга тротуар салыначак. Җитмәгән урамнарга тагын асфальт салып бетереләчәк. Шулай ук юлның бер ягына бордюрлар ясала. Киләчәктә ул бордюрларда җәяүлеләр юлы, тротуар булачак. Алсу Сәмигуллина, Гакыл Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.